Авангард кертті дейм, авангард кертті. Бұл уровень. Соң әлбәттә инде. Изоляция ясарга кирәк андый кешеләрдән гомерлеккә. Безнең киләсе тапшыруыбыз берәр кунак белән узачак. Тукта, анысын әле алдан бик әйтми тор әле. Ассаламу алейкум. Сәлам дуслар. Сәламладык. Башларга вакыт җиткәндер. Башлап җибәр. Сәлам белән башлап җибәрәбез. Гүзәл хәрәкәттәгечә Шибәр, Мөлаим, сөйкемле. Рәхмәт инде. Мин һәрвакыттагыча ут. Менә. Сугынырга ярамыйдылар инде. Ярамый сугынма. Сугынып куйыр инде. Ут ул беләсеңме шуны? Ут удар татар дигән аңлата. Аббревиатура. Удар татар. Так, җәмәгать, димәк булайрак, Акбарс Көнчыгыш конференциясендә беренче финал уенын җиңү белән башлады. Ялгышмасам, 2-1 исәбе белән алар Омскиның Авангард командасын җиңделәр. Мин хоккей артыннан күзәтмим. 2-1 имени? 3-1ми? 3-2. Әйтәм бит 3-2 иде. Чөнки мин Авангардның икенче голларын керткәнен үзем күрдем. Ул шундый матур булды. Ой, анда беләсезме, Акбарс капкасы алдында бөтенесе җыелыштылар. Авангард бит инде үзенең сакчы капкада торучысын теге вратарен җибәрде. Һәмендә капкачы буламы инде ул? Җибәрде. Булар бөтенесе Акбарс капкасында алдында җыелдылар. Шуны матур итеп кертте Авангард. Авангард кертте. Авангард кертте дим, Авангард кертте. Ну, юк, беләм мин аны безнең көндәш икән, алар матур кертте. Әйтә матур уен шундый буладыр. Шәп керттеләр алар. Әйтәләр бит әле, разыграли между собой, әйме? Кара, кызып китмәс бер заманда. Ю, мин аны ничектер менә шул секундларында гына менә күзем төште дә, карап тордым. Зөһрә Уразбахтина көтә сине. Үзендә шунда Авангард. Зөһрә Уразбахтина күптән китте бит инде. Китте. Ул Акбарстан да китте, Авангардтан да китте. Икесендә дә эшләп алды бит. Беләм. Димәк, сине анда көтәләрдер. Кем белә, әйме? Кем белә. Һәм беләсеңме, чынлап та шул хәтле матур уен булды. Әйтәм, мин 2-1 дидем икән, әйме? 2-1 дим икән, ничек койса да. Менә бит, күрәсезме? Бик күптәнгесен әйтә бугай. Юк, аннан түгел әле, беләсезме нәрсә? Юк, мин хоккей турында бер нәрсә белмим. Әйттем генә, кызып китмәсме бер заман, әйме? Шулай, димәк, беренче уеннары матур уен булды, матур уен булды. Җиңү белән башлап җибәрделәр. Менә шуны әйтмәкче идем. Миңа хоккей аның кадәр кызык түгел. Элек кызыграк иде. ЗМЗ эшлек уйнаганда Зиновьев, Морозов, Зарипов. Менә алар уйнаганда һәм Степановлар, Шафигуллиннар бар. Анда кызыграк иде. Аларның берсе дә уйнамыймы ха? Юк. Зарипов менә китте бит әле, ягъни күптән. Морозов? Морозов күптән китте инде. Зиновьев ул инде вообще кашан китте. Демәк, безнең 12-сеннән 30 майга кадәр Татар опера һәм балет театрында Нури фестивале узачак. Һәм менә шушы фестивальгә, спектакльләргә билетлар сату инде башланган. Инде күптәннән бер 6 көн саталар була инде. Шуңа күрә, дуслар, әгәр дә теләгегез булса, рәхәтләнеп сайттан я театр кассаларына барып, билетны сатып ала аласыз. Реклама кебегрәк яңгырады, белдерү кебегрәк яңгырады. Минем әлеге фестивальләрдә булганым булды. Ой, мин хәтерлим синең сөйләгәнеңне, шундый шәп иде ул дип. Аны шуннан да менә күрергә кирәк үз күзем белән. Менә якыннан белә. Жанлы балет. Жанлы чыгышлар, шундый искиткеч артистлар һәм зәвыклы шундый шәпски костюмнар. Бу инде Минем шул кадәр барасы килә, беләсезме? Бик барасы. Бу уровень. Соң әлбәттә инде шундый Нуриев фестивале булсын да инде улаймы, Нуриев исемен йөртә торган фестиваль. Начар булсын ди. Җәмәгать, моны әйтергә кирәктер дип уйлыйм инде. Бу кичә бөтен Telegram каналларны, гомумән бөтен каналларны ду китергән яңалык. Танылган хәрби корреспондент һәм блогер Владлен Татарский Санкт-Петербургның стрит-бар кафесында шартлау нәтиҗәсендә һәлак булган. Анда аның иҗат кичәсе уздырылган икән һәм аңа беренче мәгълүматлар буенча бомбаны хәрби корреспондент белән очрашуга килгән кыз алып килгән диләр. Һәм ул аны статуэткага яшергән һәм Татарский бүләк иткән. Хокук саклау органнары белдерүенчә шартлаткычның көче 200 граммнан артык тротил тәшкил иткән. Роберт һәм менә синең шушы яңалыгыңа өстәп шуны әйтәсем килә. Безнең хәтерлисеңме, моннан 2 ел элек
Бүтін Qozanны, дөньяны, Россияны, хәтта дөньяны да дер селкеткән яңалык булгандыр инде улаймы. Безнең Qozanның 175-нче гимназиясендә ут укучыларга каршы ут ачкан Илназ Галәвиевкә карата һаман да бит әле суд карары чыгарылмаган иде. Хәзер инде менә күптән түгел генә суд утырышы булган һәм Галәвиевне гомерлеккә төрмәгә утыртуны сорыйлар. Менә шундый яңалыклар. Баштаны 5 елга төрмәдә утыртырга, соңыннан инде махсус колониягә җибәрүне таләп итәләр. Мин килешәм. Гомерлеккә утыртсыннар дигән карар белән. Алла сакласын инде, әйбит хөрмәтле караучыларыбыз. Изоляция ясарга кирәк андый кешеләрдән гомерлеккә. Монда ни дисәң дә. Безнең якыннарыбызны, балаларыбызны, якыннарыбызны, туганнарыбызны һәм гомумән барча кешене дә мондый начар фаҗигаләрдән, гомумән фаҗигаләрдән Аллаһ Тәгалә үзе сакласын иде дигән теләгебезне җиткерик әле шушы изге Рамазан аенда. Амин, амин. Кадерле тамашачыларыбыз, безнең тапшыруның икенче чыгарылышы без моны анонс кебегрәк ясыйк әлеме? Әйе, безнең шундый бер ниятебез бар иде. Ниятебез бар иде. Безнең киләсе тапшыруыбыз, Алла бирсә, иншалла, берәр кунак белән узачак дип без. Ягъни икенче тапшыруны без 3 алып барачакбыз. Алып барачакбыз дигән сүзе инде Роберт белән без 2 алып баручылар буларак, әмма кунак 3нче кеше безнең кунак булачак. Кунак эксперт буларак инде ул үз яңалыклары белән киләчәк. Аны бер чыган яңалыклар. Бәлки дөньяда булган яңалыкларга үз фикерен әйтәчәк. Бәлки безнең яңалыкларга, без әйткән яңалыкларга үз фикерен җиткерәчәк һәм ул атна саен узмаячак. Сез шатланмагыз, аны кадәр ярыймы? Бу айга бер тапкыр бу нәтиҗә ясау булачак. Һәр айга нәтиҗә чыгару өчен ясала торган чыгарылыш булачак. Бәлки әгәр дә инде безгә ошап китсә, бәлки айга 2 тапкыр булачак ул. Тукта, анысын әле алдан бик әйтми тор әле. Әлегә әйтми тор. Әлегә башлап карыйк, әйме? Карарбыз сезгә ошармы менә бу? Күренеш дип әйтгәндә, әйме монда чыгарылышларны яратып карарсызмы сез? Монысын инде соңрак күрербез нәтиҗәсен. Карарбыз әле, башта эшләп карарга кирәк. Әлегә кем киләчәге турында без сезгә әлегә әйтми торабыз, әйме сер булып калсын. Бу киләсе чыгарылышны тагы да кызыклырак итү өчен ясала. Демәк, көтегез. Без сезгә ассаламу алейкум дип әйтәбез. Һәм тапшыруыбызны йомгаклыйбыз. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Амин. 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 Сау булыгыз.